Мен шул принцип белән яшим дәйме, минем бар име, яшәүдән дә кешеләр ярата торган кешем име, ну мен аңа башта ук әйттем. Мәйтәм минем яңадан бер яраткан кешем бар, Илсия Батыр. Син бар идең име? Әгәр көнләшмәсәң генә без бергә булырбыз дидем. Беләсең ул нәрсә диде. Мин дә аны яратам, әгәр дә ул сиңа чыгарга риза булса, шул бергә торырбыз диде. Bilәсем бер шундый хатынны ничек яратмыйча булыр. Монда. Исеме кем? Зөлфия. Ау диң әле Зөлфия, бергә яшисезләр бар бит, калакта. Вообще, слушайте, удивительно, мин мондай нәрсәгә тап булганым юк, белмәм. А бу шигырьне язганны, менә бу бүләкне биргәнне Зөлфия тоже күрде индеме? Ну күрде инде, ха? Ха, точно күрде. Кияшәк шундый бәхетлеме, ул ашау пешереп торса, мин киемнәреңне юып торырмын. Ул инде иске күлмәкләре име, яңа алганнан да яхшырак булыр иде малай. Мин кирне кул белән юам. Siz biriniz aşağıya pişirip biriniz benim kırları yobide oturasınız. Ben akça açtım konsertlerde. Siz normalleri şeyle bulayısınız.